Турдан туры безнең блогерларның ишеткәнем юк бар дип. Чөнки без бит күп түгел әлеге заманда дигәндә бер 100-200 кеше актив рәвештә татар чылы белән кызыксына һәм ничек тә булса актив. Шунларга күрә шундый актив блогер дигән бер әйбер юк. Минем үземнең ачык сөйләшү дигән YouTube нием бар, проектым бар. Без инде мәхәлләдәге кешеләр белән сөйләшеп, алар белән 40 минутлык әңгәмәләр корабыз. Әле ул киләчәк үткән елда гына башланып китте. Ләкин әгәр кызыксынугыз булса, әлбәттә сезгә дә ссылкаларны җибәрергә мөмкин. Димәк, сез дә ул сөйләшүләрне карап, мондагы хәбәрләрне белә аласыз. Әлбәттә, ничек еш үткәрәсез? Айга бер мәртәбә ул мине ачык сөйләшүне алып барам инде. Билгеле, безнең үзебезнең каналыбыз Facebook'ta бар, ябык канал, әле Instagram'da ачып җибәрергә ниятебез бар. Шунларга күрә, ләкин алай турыдан туры дип блогерлык белән эшләгән кешеләрне бик таныган бит алай. Ярый, рәхмәт бик зур җавап. Рәхмәт сезгә яме. Менә бездә